Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, эфирда тол буйлары. Бүген 5 сентябрь җомга. 13 июньдә районыбызның иң матур авылларының берсе Искиргә 350 ел тулуга багышланган зур бәйрәм булып узды. Авылым туган төбәгем рубрикасының бүгенге чыгарылышы шушы истәлекле вакыйгага багышлана. Тапшыруны хезмәттәшебез Гөлшан Рангулова әзерләде. Кичләрегез матур үтсен. Искир авылы урнашкан ике тау арасына, сезне сагынып карыйм кайыннар арасына. Районыбызның иң матур почмакларының берсендә урнашкан Искир авылына кергәндә Язилә Рәсүлованың алдагы шигырь юллары искә төшә. Халыкта Искир авылы иске җир сүзеннән барлыкка килгән дигән фикер бар. 17нче гасырдан башлап биредә милли йөзен, үзенчәлеген югалтмаган, гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап килгән горур халык яши. Быел авылга нигез салынуга 350 ел тулды. Аның киләчәге өметле булуын дәлилләп, Искирлеләр олы юбилейны 13 июньдә үткәрделәр. Безнең Искир авылында тырыш, хезмәт сөюче халык яши. Бәйрәм уңаеннан барлык искирлеләрне бәйрәм белән тәбрик итәсе килә. Аларга узын гомер, тазалык, матур бәйрәмнәр теләп калам. Традиция буенча тантана Сабантуй мәйданында үтте. Юбилейны зурлап бәйрәмгә шактый халык җыелды. Безнең өчен бу бит изге туфрак. Тамырларыбыз моннан таралган, милләтебез монда яралган. Һәрбер нәсел үзенә җан алган. Мөхсиновлар, Кучуковлар, Кульмашевлар, Тубатовлар, Тайсиннар бай тарихлы авылның төп нәселләре. Искир эшчән, талантлы, иҗади, актив кешеләргә бай. Монда чын ватанчылар яши. Искирләр хезмәт яраталар. Шуның өчен дә безнең авылда бер кеше тормаган йорт юк. Барысында торалар. Эш булмаса да, вот ничек инде эш юк. Бүтүнсе дә эшлиләр. И күрәсез, басулар сөрелгән. Барысы да үсә. Мин шулай әйтәм инде, иң беренче хезмәт яраталар. Шуны бездә дә шулай тәрбияләделәр, әтияне. Хәнифә Минияхәт кызының сүзләрен биредә районда иң нәтиҗәле эшләүче хуҗалык булуы да дәлилли. Искир җәмгыяте 2012 елның ноябрендә оештырыла. Төп коллективы 12 кешедән торган хуҗалык 1000 гектарда бер һәм күп еллык үләннәр, фураж өчен бер төрле культуралар чәчә. Бик зур рәхмәт безнеке хуҗалыкка булышалар. Безнеке быелгы язгы эшләр бик уңышлы үтте дип уйлыйм. Һава торышлары бирсә, без уңышлар алырбыз дип уйлыйм инде. Нинди уңышларга ирештегез? Нәрсәләр чәчтегез? Ничә бер хуҗалыкта малларыгыз бар? Безнең хуҗалыкта хәзер вакытта 550 баш мал бар инде. Сава торганда 170 савымлык сыерлар инде. Biz основном чәчтек арпа, сулы малларга азык инде. Без уйлыйбыз, без аларны уңышлы итеп урып алырбыз. Нинди төзелешләр бар? Безнең төзелешләр берне фирма төздек. Хәзер икенчесен төзәләр. Ремонт бара. И эшчеләргә йортлар төзмәгә инде. Штаб кеше хәзер йортта торып, кешенеке кайгысы булмасын, торыр җире юк дип. Җәмгыять авыл тормышында да бик актив катнаша. Ул Искирнең 350 еллык юбилей тантанасының төп спонсоры булды. Менә авыл хуҗалыгында авырлыклар булуга карамастан, безнең Искирдә авыл хуҗалыгы ООО Искир оешмасы эшләп китте. Ул безнең 2нче ел эшли, бик зур уңышларга ирешә, район буенча алар алдынгы урыннарда торалар. Аның җитәкчесе Мәҗит иптәш безнең ул менә основном шушы Сабантуйны спонсор
yardımı gösterdi. Anın yardımında bana sahneler, saban orun meydanı bulduruldu. Искер хуҗалыгының лайыклы эшчеләренең берсе сыер савучы Нәҗмәханә Абдукаева. Искердә туып үскән кыз. Әнием искернеке, әтием Тававылныкы. Мин инде 8 яшьтән башлап фирмада әни белән сыер савып үстем. Әниегез кем булды сезнең? Абдулова Хаҗира Сәгыйд кызы. 18 ел фирмада сыер савып, 6 елын кырмышный группада передовик исем алып эшләде. Калган елларын заярка булып эшләде. 1 елда премия бүләксез калынмады. Елда передовик исем алып эшләде. Менә Мөхсинов Мәҗит Мәлик улы фирманы күтәрә башлагач, сүзем булды, мин фирмага кереп заярка булып эшлим дип. Үз сүземдә тордым. Аллага шөкер. Эшләве авыр түгелме? Сез ничә даярка эшлисез? 7 даярка эшләйбез. Эшләү авыр түгел. Эшләсәң, күңелеңне биреп эшләсәң, бер нәрсәдә авыр җире юк аның. Эшләргә кирәк. Авыл юбилеена әзерләнүгә күп көч куйган, Искердә туып үскән, ә хәзер Бардада яшәүче Зәхибә Бохарова билгеләвенчә, искерлеләр бик динле халык. Совет заманында да мөселман дине йолаларын саклап яшәүчеләр биредә аз булмый. Безнең халык тәртипле, динне бетерәбез дип кыешкан чакта да безнең авылда гел муллалар булып торды. Дин бездә бер мәртәбә дә югалмады. Хәзер дә безнең Гаплахан абыебыз шушы мәчетне алып бара, аңа рәхмәтебез зур. 1995-97 елларда авылда мәчет тергезелә. Мулла итеп Искерле Габдуллахан Мөхсинов сайлана. Бәйрәмдә авыл аксакалы бала чагының Сабантуй турындагы хатирәләргә бирелде. Сабантуй хатирәләре истә, сугыш чыккан елында Сабантуйны әле истәлем икән. Ушакта кешеләр күп булая. Булай кешеләр гади булалары, алар кешеләр күп. Барыбер вакытына күрә күңелле үтә Сабантуйлар. Әле кеше күңелле яшәмәде шәйбе. Алар нинди генә авыр тормышта булсалар да, алар гел күңел ачып күңелле яшәделәр. Туган өен белмәгән, туган авылын белерме? Туган авылын белмәгән, туган илен белерме? Заманында Искер авылы гөрләп, яшнәп торган. Үз авыл советы 7 еллык мәктәбе була. Халкы да хәзергә караганда 3 тапкыр күбрәк булып, 600 кеше тәшкил итә. Узган гасырның 50нче еллар ахырында барлыкка килгән Ленин исемендәге эреләндерелгән колхозның алдынгы производство участогы Искердә була. Хуҗалыкта төрле елларда атаклы комбайнчылар, тракторчылар, сыер савучылар була. Нәзик Кучуков, Зыя Мөхсинов, Гарип Кучуков, Нәҗимә Мөхсинова, Миниса Маталапова, почет белгесе ордены белән бүләкләнгән Нәзит Тайсин, почетлы колхозчы исеменә лаек булган Хәтмулла, Фәтхулла Тайсиннар, Фәнил Кучуков, хезмәт даны орденлы Хисмәт Тайсин һәм башка атаклы колхозчылар исемнәре авыл тарихына мәңгегә кереп калган. 70нче елларда фирма мөдире булып эшләгән Нури Әхмәт Әсләшев тумышы белән биредән булмаса да, Искерне һәм аның халкын якын үз күрә. Бу алны яратам инде монда торгач. Хәзер күп 50 ел буена. Монда ямлы кешеләр әйбәт. Тату яшибез алып. Монда анагы Гаплахан Мөхсинов начальник участок эшләде гомерне. Мин анан соң без проштасын, зафирмада алмады, зафирмада асында да барында үзем алып бардым. Маллар азайгач. Сез эшләгәндә хуҗалык узыр идеме? Хуҗалык узыр, Ленин колхозы бит ачакта, Бардар районының берәү генә. Алдынгы колхозы. Машиналар алды, бирделәр миңа, теге алдынгы фирма тепелек район буенча. Монда зур юбилейда сезнеке нинди теләкләрегез булыр? Теләкме, шу яшьләр авылда калсын инде, мәҗит Мин алып барсын шу мин колхозын. Халык яшәсен, авыл бетмәсен.
Авылның иң яшь кешесенә 8 ай гына булса, иң өлкән, күп ихтирамга лаеклылары 90-га җитүче Ләбибә Хәкимә Кучуковалар, 88 яшьлек Кашиф Мөхсинов, 65 ел бер-берсенә терәк булып, пар былбылларда яшәүче Гали һәм Насиха Тубатовларны күпләр үзләренә урны гаилә итеп куя. Тормыш иптәшегез белән кайда таныштыгыз? Аулагайда. Безнең җылга бида камышлыкта таныштык, 16-да хат алыштык, 17-дә кавыштык. Бергә шулай матур тормыш гаилә коруыгызда сәре нәрсәдә дип уйлыйсыз? Сереме? Сере основной хатын-кыздан. Хатын-кыз сабырлы булса, Аллага шөкер, сугышып йөрмәдек, аерылышып йөрмәдек, барына да сабыр иттек, барына да түздек. Күңелләре күтәрелеп, йөрәкләре яшәреп китсен өчен Гали абый һәм Насиха апага күп кирәкми. Гомер буе алар тальян моңы халык җырларыннан аерылмый. Җыр-моң бу гаиләнең гомерлек тугры юлдашы була. Зәңгәр чиләкләрең матур субеләр тулса иде, күңелләремә ошадың гомерлек булсаң иде. Күңелләремә ошадың гомерлек булсаң иде. Искиреләрне юбилей тантанасы белән котларга күп кунаклар килгән иде. Муниципаль район башлыгы исеменнән аларны Хәлил Алапанов һәм Татьяна Балтаева котлады. Это день особенный для каждого, кто вложил частицу собственной души в становление и развитие этого замечательного уголка нашего района. Юбилей – это праздник его жителей, всего народа, который сохраняет и чтит свои традиции и уважает историю своей малой родины. Пусть этот исторический день станет новым импульсом для успехов во всех сферах жизнедеятельности села нашего района. Здоровья и благополучия вам, дорогие земляки, успехов и новых свершений во имя процветания нашей малой родины. Байрам белесезне. Авылның 350 еллыгына багышланган бәйрәм бик күркәм узды. Сәхнәдән искирелеләр туган җирләренә мәхәббәтләрен белдерделәр, үз хатирәләре белән уртаклаштылар. Җирле артистлар үз осталыкларын күрсәтте. Мәйданда төрле халык уеннары оештырылды. Спорт сөючеләр волейбол һәм милли көрәш карады. Сабан туйның абсолют батыры булып, Искир егете бөтен Россия чемпионы Динар Тайчин танылды. 5 класстан башладым инде көрәшергә. Минке рәхмәтем Юнус абыйга инде ул 5 класстан башлап йөртте безне көрәшкә. Зур рәхмәт. Бөтен Татарияга бардык. Кая Россияларга чакыра, шунда йөрдек. Әйбәтенә алай выступать иттек. Актанышта 36 килода беренче урынга калдым инде. Шуннан соң Казанда 2 рәт икенче урынга калдым, аннары 3нче урынга. Өлкәдә ниләр соперниклар булмады инде. Көрәшләр бик күп. Минең дә укып чыккан укучылар арасында мин алар белән бик гурурман. Ни өчен дип әйткән вакытта аларның арасыннан 2 Россия чемпионы бар. Искиреләрнең саф күңелле икәнлегенә ишарә булып, бәйрәм көнне аяз булсын дигән теләкләре шыңга ашты. Кояш ныграк яктырган саен мәйданда кунаклар арта барды. Яшьләргә юбилей хөрмәтеннән аларга иң беренче тазалык, шулай бергә актив булып, бәйрәмнәрне бергә үткәреп, бергә эшләп үткәрмәгә булсын көннәрне. Алда көннәрдә уңышлар инде барыбызга да. Сезне шушы олы бәйрәмебез белән, юбилеебез белән авылыбызның чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә тазалык, озын гомер, бәхетләр телибез. Барыбызның исеменнән дә кем булышты, шуларга барысына да рәхмәт әйтәсе килә. Килгән кунакларга шушындай матур иттереп үткәргән сабан туйлар өчен.
Гомерләрен җирдә эшләүгә багышлаучылар гына түгел, еракларга таралган, әмма күңелләре белән туган якларында булган һәм авыл бәйрәменә кайткан искирлеләр хәтерендә дә быелгы Сабантуй истәлекләре озак сакланыр. Искир авылы урнашкан ике тау арасына, сезне сагынып карыйм каеннар арасына. Искир елгасы салкын су, таллык баскан ярларын, монда туып үскән икән безгә насыйп ярлары. Искир Толаш елгалары кушыла шул урында, сабан туйлар гөрләп уза шушы елга буенда. Суык шишмә суы басар йөрәгең януларын, матур табигатың белән күңелләрне яуладың. Олы юбилейны оештыруга Кадыржан Зиятов җитәкләгән инициатив группа, авыл халкы, Үдик авыл поселениесе администрациясе күп көч куйдылар. Тантанада аларның адресына күп рәхмәт сүзләре яңгырады. Иң активлары истәлекле бүләкләр белән билгеләнде. Искирнең 350 еллыгына багышланган тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Алда матур юбилейлар күп булсын, киләчәктә һәммәбезне дә зурдан-зур уңышлар көтсен дигән теләкләребезне юллап, сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда яңадан очрашуларга кадәр.